Чираттагы кытлау хаты безгә Мәскәү шәһәреннән килде. Лилия һәм Фәрид бу хатта мондый еллар язганнар. Бүген 25 май көнне Самара өлкәсе Октябрьск шәһәрендә гомер кичерүче Нугаева Нәҗибә Ризван кызы туган көнен каршылый. Безне бик күп чакрымнар араласа да, күңелләр барыбер бик якын булып яшибез. Чөнки опабыз алтындай гүзәл кеше. Аңа без гомере буе тик сыкланып карыйбыз һәм барыбыз да анардан үрнәк алырга тырышабыз. Шул уңайдан сезнең тапшыру аркылы без аңа иң җылы теләкләребезне ирештерәсебез килә. Кадерлебез, ихлас күңелдән сине туган көнең белән котлыйбыз һәм җан тынычлыгы, исәнлек, саулык, озын гомер, шатлыклы тормыш, иман байлыгы телибез. Шушы матур дөньяда Аллаһ Тәгалә сиңа киләчәктә дә барыбыз белән тату яшәп, бала оныкларыңның, кардәшләреңнең бәхетенә куанып яшәргә насыйп итсен. Без сине бик тә яратабыз, хөрмәт итәбез. Синең кебек кешеләр күбрәк булса иде. Гомерләрнең иң якты балкышы яшьлектә дип әйтсәләр дә, шигәләргә салкын җилләр, карлар сибеп иссәләр дә, бала оныклар гөрләп үссәләр дә, әмма нәкъ менә хәзер сезнең гомерегезнең иң матур чагы дип уйлыйбыз. Нәкъ менә хәзер син аның тәмен белеп яши башладың, һәм сиңа ничә генә яшь булса да йөрәгең гел яшь булып калсын, балкып яшә апабыз. Нәҗибә апабыз алтын кеше. Аңа бездән бер теләк: гомер буе сау яшәсен, шул Тәңредән зур бүләк. Матур балалары туган, әкренләп гомер үтә. Сизмисең дә, Нәҗибә апа, шушылай картлык җитә. Тик ашыкма картаерга, алда күп юллар көтә. Кайгыларсыз булмый тормыш, алар үтә дә китә. Синдә тау кадәр сабырлык, исәпсез мәрхәмәтлек, язсын алда татырга ул бары гади рәхәтлек. Олыларга ихтирамың кире кайтсын үзеңә, балаларның караңгылык китермәсен йөзеңә. Кайгы хәсрәт, күңелсезлек бер үк ишек какмасын. Шир сырхау дигән явызлар сезнең өйне тапмасын. Олыгайган көннәреңдә гаиләң булсын янәшә, барысына терәк булып һәм кирәк булып яшә. Бәйрәмнәрдә, мәҗлесләрдә җыелык шулай бергә, туганлык җепләре алда өзелмәсен гомергә. Хөрмәтле Нәҗибә Ризвановна, ерак Мәскәү шәһәреннән сеңлегез Лилия тормыш иптәше Фәрид белән бүләккә дип матур җыр да юллаганнар. Аны бергәләп тыңлыйк әле. Бәйрәмегез котлы булсын. Кабатланмый бер мизгеледә, ләкин кәефләреңне төшермә. Сагышланма туган көнеңдә, сагышланма туган көнеңдә. Елларың узса да, күңелең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган көнең. Яшәү бирелә бит бергәннән, сине хөрмәт итеп бүген бездә, тәбриклибез туган көнеңдә, тәбриклибез туган көнеңдә.